Тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Бүген 22 октябрь көнне Юсупова Нурия Месут кызына 46 яшь тула. Шул фырсаттан яраткан тормыш иптәше Әнвәр, кызлары Лилия, кияве Илгиз, кызы Галия, әнисе Адилә, әтисе Месут, апасы Галия, тормыш иптәше Ильяс, Рафик, тормыш иптәше Айгөл, племянниклары Илдар һәм Камил, племянницалары Ләйсән һәм Камилә, кодагысы Наилә һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан кызым, сөекле сеңелебез, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Алдагы тормышың бүгенге аяз көндәй җылы һәм якты булсын. Аның һәр бер көне елмаеп, кояш чыккандай, сезгә бары олы сөенечләр һәм бәхет шатлыклар китереп торсын. Ыгы-зыгылы, бер көнлек дөнья ул кешене тулаем үз иченә йота. Мал артыннан куылып, кайчак мөһимрәк затлар якта кала. Безнең теләгебез сезгә көндә бер-береңә карата ярату сүзләрен кызганмыйча, туганнар белән ешрак аралашып, әти-әниләргә көндә шалтыратып хәл белешеп яшәгез. Юлларыгызда бары шәфкать фәрештәләре генә булсын. Без сине бик яратабыз. Кызым, күз алмам, алтыным, сөекле син сеңлебез. Туган көнең белән котлап бары бәхет телибез. Гаиләңдә тынычлык булсын, мәхәббәт чәчәк атсын, барча кайгы борчуларың тәгәрәп артта калсын. Сөекле дә, хөрмәтле дә булып матур гомер ит. Хезмәтеңдә абруй казан, 100 яшеңә кадәр җит. Бик яратып, якын итеп, сиңа сәлам юллыйбыз. Безне бүген сагынганны тиешле дип уйлыйбыз. 46-нчы көзне бүген каршылыйм әни булып. Шуңа җырларны сайладым олы бәхеткә тулып. Бер йодрыкка барлык бармак тыгыз килеш ничектер кәлсә, без дә әти-әнинең гаилә балалары булып бердәм үстек. Бүгенге көндә дә бер-беребездән ерак яшәмибез. Иң якын, иң сабыр, иң дә йомшак күңелле бер туганыбыз бүген 46 яшьлек матур туган көнен каршылый. Аны котларга керешер алдыннан башлап бар булуы өчен, безне берләштерә алырлык ягымлы кардәш булганы өчен рәхмәт укыйбыз. Сиңа якыныбыз берне генә телисе килә. Ул да булса саулык исәнлек, озын, гыйбадәтле гомер телибез. Һәр вакыт сиңа ярдәмгә килерлек, авыр чагыңда терәк булырлык якыннарың барын онытма. Без сине барыбыз да бик кадерләп кенә яшибез. Атасы һәр таңың олы сөенечләр, ятасы һәр төнең җаныңа тынычлык алып килсен. Синең холкың күпләргә үрнәк, ягымлы елмаюың йөзеңне ташламасын. Бер нинди бәла-хазалар да яшәгән җиреңнең капкасын тапмасын. Булдыра алган кадәр бәхетле бул. Ни нәсибен һәммәсен дә сиңа татырга акыллыбыз. Бер туган кардәш җанлылар гел бәхетле булалар. Әгәр дә бу тормыш буйлап бердәм булып торалар. Шөкер Алла, без дә тату, тыйнак булып яшибез. Бәйрәмнәрне бергә үтеп, эшләрен дә эшлибез. Кайгы килсә уртаклашып җилгә аны салабыз. Һәр вакытта туган исемен шөкер яклап калабыз. Котлы булсын туган көнең, бәхетең артып торсын, уңышларың тау-тау булып көн сайын калкып торсын. Хөрмәтле Нурия Месутовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз соралуы буенча матур җыр да бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Sağışlanma doğan günündə yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Бұл дүнияның матурлығын көрсең, yaşıl birle bit birgenne, seni hürmet edip bugün bize de tebrikliybiz.